Перепись населения будет деген сыйлыға. Ясалабыз. Сибир татар дип Сибир ясалабыз. татарлар. Телесіне телгеретіп, ипләп кенә менә хәзер безнең Сибир татар телене Казан теле ашап, әдәби теле ашап бараты. Казан телене ипләп кенә урыс теле ашап бататы. Етәр шандай вакыт, урыс телене дә инглиз теле ашап бетерер. Аның өчен урыслар бүген уйлаң, сезнең тел ташанаты. Телләрне табигать биргән адәмгә сакларга без тиеш, үзенең йоласында, үзенең тәме белән алай калсын. Аның өчен без кенә көрәшмәйек, бөтен халыклар көрәшин. Телегез өчен һәркемдә мәктәп булсын, бер сәгать булса да угылып торсын үз телен. 20 елга, 20 елга перепись населения болады. Онда бір битте графа бар национальность. Сіз кім болып ясаласыз? Сибир татар ясалабыз. Сибир татар. Біздің тіліміз отличаться етеді ме Қазанлы тілден? Етеді. Сіз аңлайсыз ма? Yorum yerlinkini аңлайбыз бак. Аңлағылық түгіл болған. Исән булсак, Алла бирсә, 20 елга перепись населениега языламын, Сибир татары дип. Мин Сибир татары. 20 елга, 20 елга плата перепись населения. Онда бір битте графа бар национальность. Сіз кім болып ясаласыз? Сибир татар дип. Ник Сибир татар деп ясаласыз? Менің өзімнің тілімді лучше аңлаймын мен. Қазанлы тіліне сіз үйренген ме? Қазан тілге де бейт? Жоқ, мен өйләнмәген аңа. Бұлай аңлайсыз ма? Бәйсі сөздерін аңлаймын, бәйсілерін аңламаймын. Яқшақ аңлайсыз өсексіз? Өзімнің тілді яқшы аңлаймын, конечно. Оның өтсін? Ясаласыз? Сибир татар дип. Ярайды, рахмет сізге. 20 елға, 20 елға перепись населения болады. Бір битте, онда пор национальность. Сіз мені кім болып ясаласыз? Сибир татарлар деп ясалабыз. Немен Сибир татарлар булгас, немен иттергәс без калай. Сибирдә туган, Сибирдә үскән безнең татарлар без шап. Инде Мен Сибир татары. Я сибирский татарин. Я сибирская татарка. Я сибирский татарин. Я сибирская татарка.